Башкортостанда йылдың иң яхшы мәктәп ашханаһын билдәләнеләр. Һаумыгыз, эфирда интервью, студияла Гөлсемә Эштанова. Программабызның кунагы Башкортстан Мәгариф министрлыгының махсус белем бирү бүлеге итәкчесе Миләш Алатыпова. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, Миләш Халитовна, республиканың кайһы мәктәбендә укучылар иң яхшы, иң тәмле ашау белән туклана? Ысынлап та без быелгы уку елы, без гомумән уку елын 6 ел рәттән шундый матур конкурс менән тәмамлайбыз. Был конкурс бик озак бара, 3 ай рәтендә бара. Иң беренче райондар үзләре муниципаль кимәлдә үткәрелер был конкурсты һәм иң яхшы ашхана муниципалитетта билдәләнгән республиканың конкурсына ебәрелә. Быелгы елда безнең 29 мәктәп катнашты шу конкурста һәм был 29 мәктәптең иң яхшылары 3-нче этапка үттеләр, республиканский очный этапка. Һәм буларны алайынды шәмбе көне шу конкурска йомгаклау булды. Был 2-нче этап, 3-нче этапта безнең 11 мәктәп ярышты һәм 3 номинация буенча иң яхшы кала миллион мәктәптәр арасында иң яхшы ашхана, кала мәктәпләренең иң яхшы ашханаһы һәм авыл мәктәпләренең иң яхшы ашханаһы. Шы конкурсның һөҗүмтәһе булып әлеге вакытта иң яхшы кала муниципаль мәктәпләренең миллион мәктәпләренең иң яхшы мәктәбе булып 28-нче коррекцион мәктәп еңеп чыкты. Өфеләге иң яхшы кала мәктәпләре арасында бигрәк тә конкурс зур булды. Монда беренче урынды 8-нче мәктәп, Белорет каласының 8-нче мәктәбе алды. Һәм авыл мәктәпләреннән Бишбүләк районының Бишбүләк авылында урнашкан 3-нче мәктәп лайык булды. Был иң яхшы мәктәп системаһына, мәктәп ашхана системаһына конкурсында. Әйтергә кирәк, был Бишбүләк районының мәктәбе үзаллы ашата, башкалар аутсорсинг менән ашаталар. Улар үзләре бешереп үзләре ашата. Үзләренең пришкольный участоктары бар, бик зур. Үзләре бәрәңге кәбестә һәм башка емеш-җиләк, яшелсә үстерәләр һәм уларның туклану системаһында менә удешевление дигән понятие бар инде. Балалар үзләре үстергән үсемлекләрдә яшелсәләрне туклануда кабул итәләр һәм шулай итеп ата-әсәләр әзрәк түләйләр менә льготалы булмаган категория балаларда ашаткан вакытта. Гомумән мондай мәктәпләр хәзер бармы? Чөнки күптән барлык мәктәпләр дә һәм әйткән системага аутсорсингка күсеп үткән һәм агыны. Юк, безнең 24 муниципаль районда әлеге вакытта үзаллы ашаталар балалар. Быелгы елда Учалы районы күсте үзаллы ашатуга, но Зиянчура районы аутсорсингка китте. Шулай итеп безнең баланс һәр вакытта кала һәм күп кенә муниципаль берәмлектәр үзаллы ашаткан. Уларның мәктәп янында пришкол участоклары, мәктәпкә якын участоклары бар инде һәм үзләре үстерәләр ошо яшел җимешләрне. Ягъни хезмәт тәрбияһе белән бергә туклану тәрбияһе индерелә балаларга дип әйтергә мөмкин. Бына сынап та ошо аутсорсинг системаһына күскән сорды искә алһак, Миләш Халитовна, байтак кына шау-шу булып алган ата-әсәләр арасында сифаты кәмиясәк, тәме икенче буласак, чөнки һауны белгерә дигән куркуда булгайны. Нисек ярап сактык был проблемалы мәлдә? Әлеге вакытта без бөтә федераль күләмдә иң яхшы субъектлардан бере булып исәпләнәбез. Был мөмкин булды безнең ведомство ара план булганга һәм бөтәбездә берничә министерство, Мәгариф министрлыгы, Һаулык һаклау министрлыгы, Сауда министрлыгы бер рәттән ошо эштә алып барганга. Һәм әлбиттә нисек кенә нинди генә формула ашатылмаһа, бер үк талаптар мәктәпләргә, бер үк системага, бер үк талаптар һәм безнең стандарт бар, ашату стандарты бар. Ошо ашату стандартыга ярашлы рәвештә меню булырга тиеш, бер муниципалитетта бердәм нинди форма ашатылһа, балаларның акым, углеводтар, майзар, уларның кимәле бериш булырга тиеш, сан требованияларга туры килергә тиеш. Күләмдең сыгыршылы әзә күптә булырга тиеш түгел һәм башка ошо талаптар улар бөтә мәктәпләргә лә бер үк каралган һәм шуны да әйтеп үтәргә кирәк, көндәлек рәвештә һәрбер мәктәп үзенең менюһын үзенең сайтына куеп бара һәм был меню безнең генә тикшереп калмайбыз, федеральный центрда тикшерә ошо менюларны һәм рейтинг алып барыла республика субъектларның һәм шул ук вакытта рейтинг алып барыла муниципалитетларның да.
Һәм ошо рейтинг Россия күрәбендәге правительствоның, хөкүмәтенең дашбордында күренеп тора инде. Һәм был безнең хөкүмәтебезнең дә эшен күрһәтә, Мәгариф министрлыгында эшен күрһәтә һәм муниципалитетларның да эшен күрһәтә. Әлбәттә, төрле ведомстволар контрольдә тота, әмма ата-әсәй үзе лә сифатты контрольдә тоткыһы килә бит бына был соракта. Әлбәттә, ата-әсәләрнең безнең иң зур, иң главный төп оценканы ул безнең ата-әсәләр бирә баһаны. Һәм шуның өчен дә без 20-нче елдан алып үзебезнең рус мәктәпләрдә ата-әсәләр өчен асык көндәр үткәрәбез. Без Башкортстан ата-әсәләре балаларның һаулыгы өчен дигән ошо акция һәм һәрбер айның һуңгы юмаһында ошо акция була. Ата-әсәләр һәрбер ата-әсә килеп, балаларның ничек ашатканын контрольдә тотып, дегустация үткәреп, үзенең баһаһын бирергә хакы бар, хокугы бар. Унан башка инде, әгәр дә ата-әсәнең ризалыгы булмаһа, туклану системаһы үндәдер жалобаһы булһа, улар электрон система аша язылып, мәктәпкә килеп, үзенең баһаһын куярга һәм үзенең претензияһын бирергә мөмкинлеге бар. Бына меню турында әйттегез, ошо көндәрдә Рәсәйнең вәкилләре килеп Башкортстан мәктәп туклануын тикшергән вакытта вариатив меню дигән төшенчә турында белдерелде. Нимә ул вариатив меню? Менә монда тагы әйтеп үтәргә килә, мактану буламы инде безнең республика бу вариатив меню системаһы буенча безнең хөкүмәтебезнең поручениеһы буенча 3нче ел эшләйбез. Әлеге вакытта был Мәгариф министрлыгының, Россия Федерациясының Мәгариф министрлыгында да безгә был талап куела инде булган өчен. Безнең 117 мәктәптә әлеге вакытта вариатив системаны ашатып алып барыла. Был гәрдә алганда һәрбер муниципалитетта бар шундый мәктәптәр. Был бигрәк тә иң беренче зур класста, өлкән класста укыган балалар өчен улар хайлап алырга мөмкинлекләре бар комплекслы ашату. Мәсәлән, я булмаһа шундый бер комплекс, унда бер төрле блюдалар, я булмаһа икенче комплекс. Менә вариатив меню дип әйтәбез, чөнки швед өстәле буенча ашаткан мәктәптәр бар. Әмма ләкин бу вакытта без ниндәй калория менә ашаган баланың нисегрәк дөрес акымдар аламы, я булмаһа тик углеводтан гына торамы ашауы контрольлау кыенрак. Вот вариатив формала ашаткан вакытта анда акымдар, углеводтар бөтә комплекс исәпләнгән һәм калориялар исәпләнгән һәм бала теге яки был төрдә үзе хайлап алган вакытта беренчедән аның психологик яктан үзе хайлап алган шундый менә удовлетворение булһа, икенче яктан ул үзе хайлаган ашауды ашай һәм безнең менә көндәлек рәвештә ташлаган адык күремдең ханы да әзәя. Отходы дип әйтәбез. Отходның ханы әзәя. Безнең Өфө калаһында 136 мәктәп 3 ел элек ошо системаны ашата башлаган. Улар иң беренчеләрдән булып Өфө калаһында. Улар иң беренче зур классларда 9-нчы, 10-нчы, 11-нче классларда ашаталар. Әлеге вакытта 5-нче класстан ошо системадан ашаталар. Һәм перспективала беренче классларда башлангыч классларда улар ашатырга дигән планнары бар инде. Хайлау мөмкинлеге бар. Хайлау мөмкинлеге бар. Бына швед өстәле тинегез, вариатив меню тинегез, улар күбрәк зур калалар өчен хасмы бундай туклану мәктәпләрдә, әллә райондардагы мәктәпләргә лә тәҗрибәне тарату мөмкинлеге бармы? Әлеге вакытта ошо 117 мәктәптең арасында район мәктәпләре бар, әлбәттә, әмма ләкин монда без иң беренче ашхананың возможностьтарын карарга тиешбез. Бундай вакытта гәрдә вариатив меню менән пешергән вакытта ашхананың бөтә цехтары булырга тиеш, поварларның ханы ла итәргә тиеш, чөнки уларга бер үк вакытта ике төрле аш, ике төрле икенче блюдалар уларга күбрәк пешерергә, төрлесе пешерергә кирәк булса, һәм шуның өчен дә монда инде возможностьтар бер карарга тиешбез. Мәктәптең мөмкинлегенә карап димәк. Шулай итеп, мәктәптәге туклану, мәктәп ашханаһындагы ризык укучыга файдага булган өчен нинди кәңәшләр бирәсегез? Иң беренче шундый кәңәш, әлбәттә, без бик күп эш алып барабыз. Әлеге вакытта балаларның культураһын формалаштыру буенча, туклануның файдаһын һөйләү буенча укытучылар, мәктәп эшмәкәрләре, шул ук вакытта поварлар безнең бу эште көндәлек рәвештә алып баралар. Әмма ләкин әгәр дә бу эш гаиләле алып барылмаһа, ул вакытта без берниндәй дә
тәрбия бирә алмаячакбыз балаларга. Балалар ул вакытта ашамаячактар, мәктәптә биргән аш-һауны, әлбәттә ул безнең диетик аш-һавында туз һандары, шәкәр һандары бөтә үлчәмле, тәмләткечләр юк, уларның тәме көндәлек рәвештә ашаган аштан аерыла әлбәттә, әмма улар бөтәһе файдалы организм өчен. Әгәр дә бала ул касан теләй шунда ашар икән, өендә тәрбия юк икән, нимә теләй шуны ашар икән гаиләлә, ул әлбәттә мәктәптә ашамаячак. Шуның өчен иң беренче эш булырга тиеш гаиләләр, ә мәктәп ошо эште продолжать итәргә. Дәвам итә димәк. Гомумән алганда туклану тәрбияһе дигән айрым күренешләрдә әйтә алабыз димәк. Әлбәттә, менә әлеге вакытта әлбәттә укытучылар мәктәптә ата-әсәләр менән дә эш алып баралар. Чөнки без аңлайбыз, балаларга гына аңлату эш алып барудан файда юк. Ата-әсәләргә дә шуны көйләргә кирәк, әмма ләкин ата-әсәләр ошо эштәгәрдә аңлап үзләре гаиләләрендә шул эште алып барһалар, безнең алдагы көндәрдә һау-сәламәт балалар үсәчәктер. Иң мөһиме дөрес туклану ул безнең сәламәтлек шулай бит. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә. Хөрмәтле тамашачылар, Башкортстан Мәгариф министрлыгының махсус белем бирү бүлеге итәкчесе Миләүшә Латыпова һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.